20 ноябрь, Мәскәү, Кремль концертлар залы. Бүген биредә татар эстрадасының йөзек кашлары, популяр җырчылары, Мәскәүдә яшәүче милләттәшләребез татар җыры фестиваленең гала концертын караячаклар. Сез дә күрергә әзер булсагыз, без башлыйбыз. Сез өйдә, без Мәскәүдә, шоу без. Башладык. Артур Маузер, Лия Шамсина, Артур Маузер, бу инде аларның беренче татар җырлары, шуңа күрә икегезгә дә иң беренче булып бик гади сорау. Ничек сезгә гомумән татар җырында чыгыш ясау? Ой. Бик дулкынландыра, әлбәттә, һәм шундый ниндидер күңелдә зур горурлык. Әлхәмдүлилләх, без килеп җиттек. Без монда машинада килдек әле. Казаннан. Чаллыдан. Субханалла. Буйлап, икәү рульдә чиратлап йоклый. 16 сәгать. Монда якын гына отельдә туктадык. Машинаны шунда калдырдык, җайлы гына менә монда кирип, шулай ничектер, бөтенләй бер ничектер шулай прям урысча әйткәндә гладко бара, әлхәмдүлилләх. Һәм зур горурлык белән килдек инде без монда, Мәскәүгә. Менә татар җыры кешеләрдән белән нәрсә эшли дип әйтегез. Шулай бит премия алганыгыз бар, премиядә катнашканыгыз бар. Нәрсә сез белән аерыла сезнең өчен? Менә TMTV премиясе татар җыры фестиваленнән. Татар җыры инде ул шундый иң шундый бөек награда һәм топовый. Сезнеңчә телдә сөйләшсәк топовый. Һәм инде шундый зур ел буена шундый зур отчет һәм һәрвакыт безгә әтидә, әнидә, туганнар да әйтәләр, Алла берсә, берәр кашан сезне татар җырында да күрербез әле дип. Шуңа күрә менә оештыручыларга, Камил Мавлютовичка, бөтен командага зур рәхмәт һәм без бик шатбыз монда булырга. Менә бит дуслар, 16 сәгать буе Чаллыдан инде машинада килү юкка гына калмаган. Әлбәттә сезгә зурдан-зур уңышлар. Алла теләсә, инде киләсе татар җырларында да сезнең белән күрешербез. Амин. Шәрифҗановлар дуслар, әлеге мизгелдә минем янымда. Инде аларның күлмәкләре дә нәкъ менә күңелләре сыман аппак. Сорыйм әле иң беренчедән менә 5 минут дигән җырыгыз нәрсә турында? Без мәхәббәттән генә татар җырларыбыз, әлбәттә мәхәббәт турында. Һәр нәрсәгә дә 5 минут кына җитеп бетми бит инде. Менә әзрәк кенә җитеп бетми. Менә шунда, менә нәкъ шуның турында җырыбыз. Юк, җыр инде бер-береңнән менә 5 минутка булса да аерыла алмаган кешеләр турында. Сез беләсездер инде шулай бит, әлеге җыр Барс Рекордс интернет челтәрләрендә урнаштырган җырлар арасында иң еш тыңландырган җыр беренче урында. Һәм әлеге җырны яздырган вакытта шундый менә популяр, шундый хит булачак бу дигән фикерләр килмәдеме? Әлбәттә, инде ул хәзер менә без авторлар беренчедән бик зур рәхмәт авторларына. Илдус Давлянов, көе, аранжировкасы, саунд, тавыш яздыру һәм сүзләре Эльвира Фанисовна Ахметова. Менә Эльвира ханым безгә җырларын җибәрү белән без инде анда Илдуска җибәреп яшерен батырып турында. 2-3 ай көттек. Илдус, мин хәтерлим сезнең турында хәтерлим. Һәм без эшләгән вакытта безгә җибәрә. Килеп төште Илдустан, тыңлап карагыз. Тыңлый алмыйбыз эштә, мәҗлестә тизрәк чыгып тыңлыйсы килә. Чыгып утырдык та машинада кабызып та куйдым. Тагын бер. Өйгә кайтып җиткәнчә бер 20-30 тапкыр тыңлаганбыздыр. Эльвира Ахметовага да җибәрдем. Эльвира Ахметовна да смайликлар белән тутырып җибәрде. Всё, вау, давайте, рәхмәт дип. Шуңа күрә беренче секундтан ишетелеп тора. Без беренче чиратта без сүзләренә игътибар итәбез. Ничектер Рифат Зарипов 2 минут турында җырласа, без 5 минут турында җырлыйбыз. Әнә вообще 7 минут турында яздырам дигән хәзер дип. Минеке озаграк дип. Миңа калса, бу җыр өлкән буын тамашачылар өчен дә, яшь буын тамашачылар өчен дә менә дигән батты. Безнең стильгә туры килеп тора торган менә дигән шәп җыр һәм шушы җыр белән бүген без менә Мәскәүдә Кремль сараенда татар җырында катнашабыз. Субханалла, күз тимәсен. Сезнең әле костюмнарыгыздан тыш, күңелләрегездән тыш тагын җырларыгыз да ак икән. Шәрифҗановлар, алга таба зур уңышлар, сез әфәрин. Зур рәхмәт сезгә, рәхмәт. 5 минутта әле үтмәгән, үзелепләр килә күрәсен. Мизгелгә дә китмә янымнан, яратам сине беләсен. Зөфәр абый Хәйретдинов әлеге мизгелдә минем янымда. Зөфәр абый, син инде безнең татар эстрадасына үзенә керә шул вакытта аксакалы дисәк тә була, ләкин аннан тыш, җырлар җырлаудан тыш, син бит әле безнең композитор. Менә яшерен батырын түгел, кайсысы авыррак? Миңа калдыйса икесе дә җиңел түгел. Чөнки югары сәнгать
ул бик авыр бирелә. Әлбәттә, җырны да бик артык уйламыйча гына язсаң, язып була. Әмма андый җырлар минем уйлавымча бары тик бер көнлек, 2 көнлек кенә булырга тиеш була инде. Инде менә безнең теләк шул, безнең җырларыбызны бездән соң да әле халык сагынып яратып җырласын иде. Амин, шулай булсын. Һәм инде Зөфәр абый Мәскәүгә килгәндә, Мәскәү тамашачысы ничегрәк? Мәскәү тамашачысы ул инде иң бәйрәм тамашачы. Чөнки Мәскәүдә чыгыш ясау синең даже кәефең булмаса да, олар үзеңнең синең кәефеңне күтәреп кайтарып җибәрәләр. Менә бит рәхмәт бик зур Зөфәр абый. Әлбәттә алга таба уңышлар. Рәхмәт. Қарлы яңгыр, тәрәзәгә сылана, яшьле күзләреңне миңа төбәп, гафу ит дип сорама. Айдар абый, әле генә сәхнәдән шулай бит. Менә син татар эстрадасында гомумән иң беренчеләрдән булып Мәскәүдә үзенең сольный концертларыңны оештыра башладың. Бу инде Барс Медиа белән бергәләп тә аерым да дигәндәй, ул вакытта әлеге концертларын чигрәк үтә иде. Ничек дип, ул вакыт белән әлегене чагыштыру бик җиңел түгел инде. Кыен да түгел, уйлап карасаң, барыбер аерманы табып була. Икенчерәк заманы, икенчерәк или, икенчерәк заллар иде. Хәтта ул мин качандыр чыгыш ясаган Россия кино концерт залы хәзер инде юк. Шуннан белегез. Барыбер еллар үтү белән менә элек барыбер күңел тамашачыларның күңелләре бераз ничкәрәк иде кебек. Хәзер барыбыз да бераз кырысланабыз кебек. Ана шул кырыслыкны җиңәргә һәм эретергә әлбәттә җыр кирәк. Менә бүген шундый моторды башлап җибәрделәр. Татар халкы, башкорт халкы гомер буе җыр белән яшәгән. Җыр белән юанган, җыр белән шатланган, җыр белән кайгырган. Җырдан аермасын, җырчылардан аермасын. Теге үземнән генә чыгып әйтмим, гомумән җыр сәнгатеннән аермасын. Менә бу сәнгатьне ничектер аңлап, аңлы рәвештә күтәреп алга атларга кирәк. Бу зур флаг, бу зур көч. Менә бит хәтта үземнең дә әлеге сүзләрдән соң җырчы буласым килеп китте, дуслар. Айдар абый, шулай ук инде сине Гиннеслар китабына кертеп була. Татар җырында катнашу буенча, чөнки син нәрсәне дисәң дә Аллага шөкер, һәр ел сайын бик яратып катнашасың, бик үзеңнең җырларыңны бүләк итәсең тамашачыга, һәм һәр ел сайын синдә менә беренче тапкыр катнашкан сыман ук әлеге дулкынлану хисе яшиме? Менә шуңа исем акылым китә һәм бик шатланам мин моңа. Ул дулкынлану һаман яши, һаман бар. Дулкынлану булмаса нишләрсең? Бу бит нервлар беткән дигән аңлатачакмы? Яисә инде нервлар кузгалган дигән аңлатачакмы? Шуңа тагын дулкынланып басып тордым, тагын чыктым, тагын бер җирдә, бер-ике җирдә яңгылышып киттем. Һәман инде хәзер кирәкмәс иде дулкынланырга, ярамас иде яңгылышырга. Юк, миндә тере кеше бит. Шуңа күрә барыбер дә кайдадыр нәрсәдер килеп чыга шулай. Нишлисең, бу тормыш? Күрәсезме, дуслар, менә шулай легендаларда кай вакыт безнең дулкынланып сүзләрен онытып җибәрәләр. Айдар абый Галимов, киләсе елда Алла булса шулай ук ишетишербез. Амин, амин, шулай булсын. Очрашканга тиклем Алла берсе. Амин. Bu cilvezek yazılar sina aşık etti. Sine bit yüreğim ömür boyu köptü. Bu cilvezek yazılar künellerini nazılar. Yüreğim sine suyu şaran yazar. Илнат Фархоллин, дуслар, минем янымда инде татар эстрадасының яшь, талантлы, энерджайзеры, сезнең яраткан, безнең яраткан җырчыбыз дип әйтеп куйым. Илнат, әлеге татар җыры шулай ук синең өчен беренче татар җыры. Әйт әле, ничек гомумән үзеңне тоясың, ничек хис кичерешләрең? Яшьте 32 бит миңа. Сәламилләр. Хәерле көн, хәерле кич, ТМТВ телеканалына. Кремль сарайында инде беренче тапкыр булганым бар я. Үзем генә, бу минем беренче чыгышым. Үзебезгә киләчәккә максатлар куеп, ярыйсы гына чыгыш ясалды ахырсы. Биючеләр белән бик энергичен булды дип уйлыйм. Инде киләчәккә максатлар куеп, шушында яңадан килергә язсын дигән теләк белән бүген инде юлга чыгабыз. Күптән түгел Илнат, синең инде әлбәттә яңа җырың чыкты. Чыгып төшкәннәр минем болай җырма, егет кеше белән мин нормальный гына әйттереп бәйләп куй, давай. Себе давай нормальный. Әнинең футасы ул тиме. Каты сукмагыз. Сындыра. 50 килограмм гөдә бар шунда суып китә. Илнат, күптән түгел генә дөньяга яңа җырың туды. Ул да булса әйләнеп кайтыгыз дип атала. Әлеге җырның тарихын сөйләп китәләр кыскача гына. Аның тарихы 10 сәгать эчендә язылды әлеге җыр. Илдус Давлянов кие, аранжировкасы, Эльвира безгә сүзләрен язды. Дөнья вакыйгаларына бит инде шундыйрак, әзрәк. Шуңа күрә нинди дә булса
поддержка деп әйтегенде репертуарымдан да жырлары ғой, шоң күрә эшләргә булдык. Түгел 10 сәгать 12-дә килгән идем, кичке 10-да жырны эшләп, язып, аранжировкаларын, тавышларны яздырып, инде кайтып киттек. Менә бит достар. Талант инде нәрсәңне дисәң дә. Илнат Фархуллин. Рәхмәт. Рәхмәт. Наиля Славина достар, инде яшь йылдызыбыз. Наиля, бүген инде татар эстрадасында татар җыры фестивале ул иң популяр, сезнең телдә әйткәндә иң топовый вакыйгаларның берсе. Һәм син бүген бер сәхнәдә барлык булган йылдызлар белән татар эстрадасының йөзек кашлар белән чыгыш ясадың. Нинди хисләр кичерәсең? Хисләр бик көчле, мин әле дә ушаным кебек, һаман да дулкынланам. Мондый зур концертта, зур артистлар арасында чыгыш ясау минем өчен зур тәҗрибә һәм горурлык. Һәм инде әлеге татар җыр фестиваленә Наиля яшерен батырын түгел, озак әзерләндегезме? Әйе, без озак әзерләндек, номерга бию куйдык. Чөнки минем өчен бу чыгыш бик мөһим. Менә бит достар, Наиля, бик зур рәхмәт. Инде киләчәктә Алла бирсә сине шулай ук татар җыры ТМТV премияләрендә көтеп калабыз. Зур уңышлар. Рәхмәт. Сәйдә Мөхәммәтҗанова достар, әлеге мизгелдә минем янымда. Сәйдә, син инде 3 ел элек сине чагыштырсаң, бүгенге Сәйдә 3 ел элекке Сәйдә белән нәрсәсе белән аерылып тора? Беренчедән, миңа хәзер инде 21 яшь. Әйе. Аннарсын инде җаваплылык өстәлдә, тагын да ныграк, күбрәк. Һәм инде әйе, менә шул икесе булсын. Мәскәү шәһәрендә гомумән Сәйдә яши алыр идеңме? Синең шәһәрме бу? Менә бүген генә әнигә әйтеп бардым, Мәскәү минем шәһәр түгел. Минем холкыма туры килми, чөнки мин тыныч шәһәрләрне яратам, безнең Казаныбызны яратам. Шуңа күрә юк, мин яши алмас идем Мәскәүдә. Демәк, Казан синең йөрәгеңдә. Йөрәгемдә, әйе, җанымда. Менә бит Сәйдә Мөхәммәтҗанова, рәхмәт, бик зур улгата бар, тик зур уңышлар. Рәхмәт сезгә. Эльмира Калимуллина достар минем янымда. Эльмира, сез инде безнең профессиональ җырчы дип әйтик, шулай бит җырлаган вакытта нәрсә турында уйлыйсыз? Беренчедән, мин бик дулкынланам. Һәм инде җырны җырлаганда аның төп мәгънәсен, минем бөтен тормышымда булган хәлләремне бу җырга бирәм инде. Менә шулай итеп җырлыйм. Менә берәр куплет сузып маташкан мәлдә, бүген кичкә нәрсә пешерим микән дигән фикерләр килмиме? Шуннан әйткәндә, Булгалый. Булгалый, әйе. Һәм образга килгәндә һәр вакыттагы Эльмира, бик гүзәлсез. Кайдан килә әлеге образлар? Кайлардан табып бетерәсез? Интернет аша инде хәзер мин кибетләрдә йөрергә яратмыйм. Минем хәлем бетә моментально, шуңа күрә ярый интернет бар. Һәм анда бик матур күлмәкләр дә сайлап алырга ярый. Менә бу күлмәктә бер интернет кибеттән таптым. Менә бит, рәхмәт, бик зур һәр вакыттагы сүзебез Шәгади Эльмира Калимуллина. Балыклар килә, балыклар китә, томанлы юллар адаштыра, өмет йолдызы яктылыгыннан күңел түрендә балкыштыра. Балыклар килә, балыклар китә, томанлы юллар адаштыра, өмет йолдызы яктылыгыннан күңел түрендә балкыштыра.
Гүлназ Асаева достар менің янымда. Гүлназ, сенің инде әлеге татар жыры біріншісі. Шулай бит, шулай ук бик катты борчылгансыңдыр, дулкынлангансыңдыр. Ничек хис итәсең үзеңне? Шыннан да дулкынлану хисе бик көчле булды. Бигрәк тә инде Мәскәү Кремль сараенда чыгыш ясау тагы да зур җаваплылык өстәде. Әмма дә ләкин тамашачы шул хәтлек җылы кабул итте. Шуңа да ниндидер теге канатланып очып сәхнәдән чыгып киттем. Менә бит, һәм әзгенә генә иҗаттан ераграк китеп сорау бирәсем килә. Кияүдә булуның 3 уңай ягы, 3 плюсы дип әйтик инде. Беренчесе ул инде ирең булгач барыбер ниндидер тагы да син үзеңне көчлерәк хис итәсең. Так, бер. Бу бер. Икенчесе яныңда шундый зур терәк булу, тагы да зур көч өсти. Һәм өченчесе ана бәхете булды. Менә шул иң мөһиме дип уйлыйм. Менә бит, син өчен күңелдән әлбәттә котлыйбыз, шулай бит. Анысы белән дә котлыйбыз, татар җыры белән дә котлыйбыз. Алга таба бары тик зур уңышлар. Рәхмәт Илнар бик зур, рәхмәт сезгә. Фирүзә, ничек сиңа гомумән Мәскәү тамашачысы? Хәерле кич барыгызга да. Мәскәү тамашачысын каршында беренче тапкыр чыгыш ясавым. Бик ошады, бик җылы каршы алдылар, елмаеп утырдылар, кул чабып утырдылар. Бик зур рәхмәт Мәскәү. Менә бит, микрофон да хәтта ала башладылар дуслар. Нинди хисләр, Фирүзә, татар җыры Мәскәү шәһәрендә инде синең өчен шулай ук беренче тапкыр нинди хисләр кичерәсең син? Ой, әйтеп бетергесез хисләр, чөнки мин бүген моннан 12 ел элек язган иң беренче җырымны, шулмы сөю җырын Мәскәү тамашачысы алдында Дәүләт Кремль сараенда башкардым. Бу җырның көй авторы да, сүз авторы да буларак мин бүген икеләтә бәхетле. Һәм инде шушы җыр белән бик зур рәхмәт әйтәсем килә тамашачыларга шулай җылы каршы алганнары өчен. Һәм инде әлбәттә әниемә хәзерге вакытта авылда мине карап утыручы инде әтием быел бакыйлыкка күчте. Шуңа күрә мин бу татар җырын аның изге рухына багышлыйм. Менә бит, амин әлбәттә барып җитсен, сиңа шулай калга таба зур уңышлар. Рәхмәт бик зур. Илмира Нагыймова минем янымда. Илмира, хәзер бүтән Татарстан сиңа ихтыяр белән карый, сер итеп кенә әйт әле, кем булды ул кеше сиңа йөзек бүләк итүче? Сер итеп кенә әйтмим әле менә. Эх, безгә әйтерсең дигән идем. Ничек сиңа Мәскәү? О, яхшы инде Мәскәү. Мәскәү инде ул. Мәскәү инде шулай. Менә Миннән башка нишлисез вообще? менә әлеге мизгелдә Мәскәүдә инде кайнаган кеше килеп басты безнең яныбызга. Марат, яшерен батырын түгел әйт әле. Бүген дә менә Уфадагы сыман тамашачылар ягына таба сикерер фикерләрең юк идеме? Дөресен әйткәндә, бүген наверное юк, чөнки теге форматы туры килмәй, аннары ара зур бит. Мин аны уйладым, Разбекны алгым киләде, конечно. Юк, аннары мин әйтәм. Бар иде. Да, мин әйтәм, булып чыкмас дип. Әйтәм, пазурга калыр. Менә дуэтка килгәндә, шулай бит, матур иттереп дуэт башкарасыз бит инде. Аллага шөкер дип әйтеп куйык. Әлеге дуэт җырланган вакытта менә нәрсәләр турында уйлыйсыз? Икегезгә дә сорау бирим әле. Илмирдан башлык, шулай бит? Юк. Нәрсәләр турында уйлыйм. Менә игътибар иткән юк бит. На самом деле нәрсәләр турында? Мин гомумән теге сүзләр турында, анда безнең сүзләр аз гына буталыша. Шуның турында уйлыйм, әйтәм, хәзер билемә или иңемә? Шулай, мин һаман да шуны бутыйм. Әйтәм, иңемәме, билемәме? Аннары теге мин теге безнең бит инде таниз бар. Һаман да уйлыйм. Аннары менә шушы итәккә басып егылмасым. Шул итәккә басмаска, ничек басмаска дип. Егылмас идем. Ну, җыгылсак, хайп була инде, Илмира. Инде күлмәк эзле. Күрмә тагын. Менә бит, дуслар, иптәшләр, кемгә нәрсә, монда инде сүзләр, бию һәм билләр. Гафу итегез, мин сезне бүлдердем, яме, мин киттем, яме. Яраш, Марат, рәхмәт. Илмира, тагын бер тапкыр сорыйм, сер итеп кенә әйт инде, кем соң ул йөзек бирүче егет? Әйтмим дидем. Эх, Илмира Нагыймова, рәхмәт бик зур. Бәхет, тынычлыкны яраташым. Амин, шулай булсын. Амин. Кулыңны иңемә
Марат, инде әйткәнемчә, Мәскәү ул синең Казаның. Син биредә кайныйсың һәм күрсәтеп кенә китәлем. Менә Мәскәүдә ничек чыгыш ясарга кирәк? Мәскәүдән ничек чыгыш яшырга кирәк? Менә моны калдырыгыз я. Мәскәүдә ничек сыгыш ясарга кирәк? Рәхәтләнеп, Например, мәсәлән, рәхәтләнеп, чөнки безнең тамашачы, Мәскәү тамашачы бик әйбәт команда кабул итә. Ничек әйтергә тыгы, на позитиве команда шулайрак. Башкалыйча булмый. Афәрин. Шуны сораган килә. Шул. Бүтән кирәк түгел, Марат, рәхмәт бик зур. Афәрин. Рифат дус, Рифат абзый, Рифат абый. Студент елларына әйләнеп кайтсак, менә ул вакытта үзеңә нәрсә эшләмәскә һәм нәрсә эшләргә кушкан булыр идең? Менә аның өчен студент вакытка әйләнеп кайтырга кирәк бит әле. Барысында белмим. Менә хәзергә хәтлек ничек эшләдем, ничек хаталандым, ничек ялгыштым, ничек дөрес эшләдем, ничек дөрес эшләмәдем, барысында шулай ук кабатлар идем. Менә бит. Шулай булырга тиеш та инде. Шулай идеаль кешеләр юк бит Рифат абзый. Була да алмый, булмаячак та. Әйе. Татар җырында охшаган сиңа күңелеңә ятышлы шәйбер. Эш әйбер. Татар эстрадасында артистлар, Так. сәхнә, Так. тамашачылар. Менә булды. Һәр вакыттагыча җиңел, рәхәт, аның белән сөйләшергә кем дисәгез, ул Рифат Зарипов. Әйе, шулай, рәхмәт. Башлыйбыз. Кайтасың бер эсер, бер ялгап күңелләр барасың. Газаплап сөюдән нием табасың. Китсәң ки кайтмаска, яшендә яндырып, үлгәнче янарлык утларын калдырып. Бер эсер, бер ялгап күңелләр барасың. Газаплап сөюдән нием табасың. Gitsen ki koytmaska, yaşında yandırır, ölgençi yanarlık, mutların kaldırır. Bütünüsünün Gülnaz yanında basıp durası kile, eminim yanıma Gülnaz özü kile. Gülnaz Safarova Tatar jırının alıştırgıçız, alıp barışısı. Сәлем дуслар, күрәсең, хәтта Илнарда борчыла һәм каушый башлады. Алыштыргысызны диде. Ярар, Илнар, гафу итегез сиңа. Без татар җырының икенче бүлеген хәзер башлап җибәрәбез. Гөлназ, гадәттәгечә ничек анда залда хәлләр, ничек Мәскәү тамашачысы? Мәскәү тамашачысы һәр вакытны татар җырына сусаган. Алар аерым шундый яратып һәм көтеп ала һәм бу сизелә, алкышлардан сизеләме? Безнең шаяруларга да безләргә реакцияләреннән күренә һәм сизелә. Ләкин мин әйтер менә Мәскәү тамашачысы белән Казан тамашачысы мәсәлән аерыла. Нәрсәсе белән? Икенче төрле җырларга күбрәк өстенлек бирәләр. Аерым тематикаларга нидер. Шаяруларга менә мәсәлән Казанда бер реакция, ә Мәскәүдә икенче төрле реакция. Барыбер мин Мәскәү белән Казанны гына аермас идем. Төбәкләрдән менә шулай аерылалар бер-берсеннән. Ләкин иң мөһиме чыгып менә залда елмайып утыручы тамашачыларны күрү. Алар елмаялар икән, алар синең күзеңә карыйлар икән, алар алкышлыйлар икән. Бу инде безгә энергия бирә, ә без аларга энергияны бирәбез. Гөлназ, сиңа карап инде әлбәттә бөтен Татарстан гына түгел, бөтен Рәсәйдә елмая. Гөлназ Сафарова Татар җырының алыштыргычсыз алып баручысы. Yirikler yok emina, paralı min sina, isterler de jiller karşıma. Yirikler yok emina, paralı min sina, isterler de jiller karşıma. 1943 елда туган РСФСРның халык артисты, Татарстан Республикасының халык артисты Габдулла Тукай премиясе лауреаты Ринат Ибрахимовка бүген 20 ноябрь көнне 75 яшь тулган булыр иде. Шул уңайдан әлбәттә Татар җыр фестивалендә дә аңа багышланган кичкенә генә өзек тә бар. Карап үтик. Ты сквозь года летишь за мной, Как будто ангел загорелый за спиной. Верни мне музыку, без музыки тоска. Мы расстались, но осталась наша музыка. Рамил һәм Рамиля Хәйретдинов дуслар минем янымда. Беренчедән образ. Субханалла күз тимәсен. Зак уйладыгызмы? Туры килә төсләрегез.
Бик зур рәхмәт безнең һәрбер Фирдус безне бик ярата. Фирдус Самаевка костюм ясый инде бүген. Бик ярата. Бу эскизны костюмнарның стилен һәр вакыттагыча мин уйлап таптым. Тукымаларны стилист белән бергә алдык, бергә эшләдек. Шуңа күрә беркемнән дә кабатламадык. Безнең искиткеч бүген костюмнар миннән. Ул үзе уйлап таба. Автор мин. Мин бары тик акчагына төлим. Әйе. Автор идеясы син, акчасын Рамил бирә. Ярар, ничек дулкынлану хисе гомумән Мәскәү тамашачысы әзрәк аерма сизеләме? Үзегезне ничек тоттыгыз сәхнәдә? Ошадымы бу үзегезнең чыгышыгыз? Әлбәттә һәр вакыттагыча бик тә җаваплы, бик тә теге кавышата. Инде икенче тапкыр булса да, барыбер ничек тә булса менә Фирдүстә елмаеп тора. Рәхмәт без Фирдүскә. Безне поддержать итеп тора. Мәскәү безне бик ярата, чөнки без җәй буе монда бик күп мероприятиялар, бик күп банкетлар алып бардык. Безнең үзебезнең тыңлаучыларыбыз, үзебезнең тамашачыбыз, аудиториябыз бар. Шуңа күрә без Мәскәүне аеруча яратабыз. Без монда инде икенче тапкыр Аллага шөкер 3 ел элек катнашкан идек. Менә бу елда катнашырга насыйп булды. Бик зур рәхмәт җылы алкышларыгыз өчен, биргән бүләкләрегез өчен дә бик зур рәхмәт Мәскәү халкы. Артур Минхажев дуслар минем янымда әлеге мизгелдә. Артур абзый әйтә, татар җыры синең өчен ул нәрсә? Татар җыры ул минем өчен менә бик каты зур шундый бәйрәм дип әйтәсе килә. Дөрестән дә монда иң матур җырлар, иң яхшы артистлар һәм безнең менә татарлыгыбыз менә шушы татар җырында җырлар аша алар менә ата матур итеп. Һәм үз тормышындагы гомумән җырлаудан тыш ниндирәк җырлар тыңларга яратасың, Артур абзый? Мин төрле җырлар яратам тыңларга, әмма ләкин барыбер ничектер моңланып, шундый теге әкрен җырларны тыңларга яратам. Артур Минхажев, татар җыры бары тик сезнең өчен. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Yalnız kalmaydı. Üzlüp sine bile. Üzlüp sineydi. Зарина, син инде соңгы 3-4 ел арасында менә эстрадага кирлеп ныклы аякларың белән басып киләсең, шулай итеп киләсең. Һәм бүген син Татар җыры фестивалендә Мәскәүдә Кремль концертлар залында чыгыш ясыйсың. Әйт әле, дулкынланасыңмы? Әйе, әлбәттә дулкынлану хисе бар, чөнки мин Кремль сараенда беренче тапкыр чыгыш ясадым. Ничегрәк үтте әлеге чыгышың? Менә 10 балл арасында ничә балл бирер идең бүгенге җырыңа? 10. Афәрин, менә һәр вакытта шулай үз иҗатыңны үзең яратырга тиешсең, шулай бит? Великолепно все было. Аңладыңызмы? Великолепно. Зарина Сылкаева. Әлеге мизгелдә минем янымда Иркә һәм инде әлбәттә аның зур гына матур гына төркеме. Иркә, ничек сиңа Мәскәү, ничек сиңа Мәскәү тамашачысы, сәхнә кайныймы, яисә киресенчә азрак кенә салкынракмы? Юк, безнең белән бер кашында салкын булганы юк. Әлхәмдүлилләх, без моның белән бик сөенәбез. Без чыккан, без барган җирдә һәр вакыт кайнар. Инде салкынрак булса, без аны бергәләп егетләр белән, кызлар белән кыздырырга тырышабыз. Һәм миңа калса, безнең бүген бик әйбәт кенә килеп чыкты. Һәм инде Кремльдә җырлавы һәм Мәскәү тамашасы алдында җырлавы икеләтә дулкынландырыла. Чөнки зал зур, сәхнә зур, халык күп, халык ераграк әлбәттә. Ну, без үзебезчә тырыштык һәм безнең барысы да бик әйбәт кенә килеп чыкты. Соңгы җырыңа килгәндә ул инде күп кешеләрнең минем дә күңелемне тетрәндерде дисәм ялгыш булмас. Әлеге җыр җырлаганда менә яшерен батыр түгел Иркә, нәрсәләр турында уйлыйсың?
Тормыш җилләре турында сөйлисең сиха. Шулсы булсын. Әгәр дә инде син Моңсу җир турында сөрисең килә икән, бары тик Сабулашы дигән җир бүгенге көндә бик актуаль һәм инде бу актуальлек өчен генә эшләнгән җир булмады. Бу инде әлбәттә минем күңелемнең халәтен тамашачыга җиткерәсем, бәлки тормыш иптәшемә җиткерәсем килгәндер. Бу чынлап торып теге реклама өчен эшләнгән әйбер түгел. Бу минем дөресен дә эшке халәтем һәм инде елмаям, көләм үземчә менә шул тамашачы белән сәхнәдә генә миңа бүгенге көндә бик нык зур көч бирә минем тамашачым, тыңлаучылар һәм инде сәхнә һәм инде әлбәттә менә командам, егетләрем, кызларым. Менә бит Иркә алга таба зур уңышлар һәм әлбәттә артуга да зур сәламнәр, уңышлар, исән сау әйләнеп кайтуын телибез. Сез һәр вакыттагыча афәрин. Рәхмәт. Һәр вакыт югары стильдә, һәр вакыт матур елмаюы, чиста пөхтә киенгән Әнвәр Нургалиев. Дуслар, Әнвәр абый стильгә килгәндә, менә әлеге костюмнарны, чалбарларны, аяк киемнәрне үзең генә сайлыйсың, яисә берәр ярдәмчең бармы? Дөресен әйткәндә, мин армиядә хезмәт иткәндә үк яратайм галифелар. Ага. Вот, шуңа күрә мин аны күптән иң беренче бик авыр булды киергә, конечно, все-таки яшь тә бара. Ну, күңелдә мин һәр вакытта да иң яше. Шуңа күрә менә әле чыктым, ну, уйлап шулай китереп чыгардык инде. Юк, бик шәп, бик матур, бик стильле күренә, күстимәсен. Айрыша хатын кызларга шидермәй калса, Әнвәр абый. Сәхнәгә килгәндә, Мәскәү, татар җыры, нинди хисләр, нәрсә белән аерылып тора Казан тамашачысыннан? Ну, ул һәрбер шәһәр үзенчә бит инде. Мәскәү ул безнең теге үзәгебез дейк микән. Казан үзенә, Казан бит инде ул татарның мәккесе минем өчен. Без үзебез Уфада яшәсәк тә, гел тартылабыз бит Казанга. Алар Мәскәү монда татар җыры, бу татар җыры. Мин һәр вакытта да мин горурланам үзем татар булуыма. Бүген татар җырында без катнашуыбызга. Кайчандыр ул хыял гына диде, бүген менә үзебезнең Мәскәүләребез алдында, тем более без монда үзебезнең сольный концертларыбыз да менә алай бирсә февраль аенда. Шуңа күрә Мәскәү халкы ут. Әнвәр абый, күптән түгел татар радиосында синең яңа җырыңны ишеттек. Кайчан без ТМТV каналында синең яңа клипыңны күрәчәкбез? Ну, Илнар, нигә клипка пока вакыт җиткереп булмый. Менә Алла бирсә, бу киләсе җәйдә мин обязательно эшлим. Алла бирсә, менә безнең юбилей бит инде минем, намечается Алла бирсә, 50 яшем Алла бирсә. Шунда тиклем эшләмичә булмас, наверное, клиплар. Кирәк, Әнвәр абый. Без көтәбез, без аеруча көтәбез, шуңа күрә Әнвәр Нургалиев һәр вакыттагыча яшь, елмаючан, күңелле кеше. Рәхмәт бик зур, Әнвәр абый. Бәйрәм белән. Филүс Кахиров, Артур Хасанов минем янымда. Егетләр инде күпчелек тамашачыларны Киек Каз дигән җырлары белән дуэт буларак башкарып шаккаттырдылар. Филүс, син шатмы әлеге җырга? Менә Артур инде икенче сулыш, яңа сулыш истәде. Гомумән үз фикерләрен җиткерә. Шат инде әлбәттә. Шуңа күрә менә без инде булай дип әйткән, мин Артурга беренче тапкыр шалтыратканда, мин әйтәм, сиңа стимул булсын әле, Алла бирсә, шушы җырны сәхнәләрдән үзебезнең тамашачыларыбызга дуэт формасында җырларга насип итсен дип, Ходай Тәгаләнең амин дигәнчә гына турыда килгән һәм без аны тиз арада башкарып та чыктык Казанда. Шуннан мен әйтәм, Артурга өстәмә стимул сиңа, инде хәзер исән-сау әйләнеп кайтып, инде теге гастрольләргә, иҗади сәфәрләргә бергә чыгарга насип итсен дидем. Менә инде Аллага шөкер, Кремль сараенда илебезнең иң төп концертлар залында шушы җырны бергәләп башкарырга насип итте. Амин. Артур, син гомумән Киек Каз юллары дип исемләнгән җырдан тыш тагын нинди җырлар тыңлыйсың? Мин Казанда башкардым Беләсеңме дигән җырны, Илгиз Мөхәддинов көе, сүзләре нык ошаттым шул җырны. Шундыйрак менә. Артур, тагын бер сорау, менә кайчанда булса үзеңнең гомереңдә шундый зур сәхнәләрдә җырлармын дип уйлаган идеңме? Хыялымда бар.
Менә күрәсеңме? Хыяллар чынга аша. Филус, Мәскәү, гадәттәге татар җыры ничек сиңа тамашачы? Аллаға шөкер, монда инде һәрвакыт җылы мөнәсәбәт белән җылы алкышларга күмеп каршы алалар. Мин дә бигрәк тә үзем өчен түгел, Артур өчен борчылдым дөресен әйткәндә. Аның чыгышына мин инде ничек тә булса шунда җырлап чыгармын. Үзегез беләсез инде, ул нинди мөхиттән килеп, нинди мөхиттә җырлый, ул теге biz инде Кремль сарайында җырлаганыбыз бар, аның бит әле беренче тапкыр. Каян килеп, ничек с корабля набалы бит инде аның. Шуңа күрә аның өчен борчылдым. Но барысы да Аллага шөкер, барысы да җырланылды һәм тамашачылар тарафыннан җылы кабул ителде. Без шат. Сез шат булгач, әлбәттә без дә шат. Филус Кахиров, Артур Хасанов, җегетләр, бик зур рәхмәт. Рәхмәт үзеңә. Ришат Төхватуллин, дуслар, минем янымда. Ришат, моңарча кадәр синең менә шушы Казаныбызның дип әйтер идем, ләкин Россиябезнең йөрәгендә менә Мәскәүдә Кремль залында чыгыш ясаганың бар идеме? Бар инде, әлбәттә, без инде беренче гастрольләрне хәтерлим, нәкъ шушы залдан башладык. Иң зур концерт залларының берсе ул нәкъ шушында булды 2012 елны. Ришат, менә Мәтәү җырына килгәндә, Мәтәү тамак тиләр инде кемдер Мәтәү ди, әлеге җырны яздырган вакытта, менә тыңлап караган вакытта шундый популяр хит булыр дип уйлаган идеңме? Фикерләр бар идеме? Гомумән бу җырга килгәндә, мин үзем Карамалы Гөбәй авылыннан. Минем әним инде ул безнең авылга килен булып төшкән, ул инде күрше авылдан Мәтәү тамак дигән. Карамалы Гөбәй җырын шулай ук минем әним язган иде. Һәм аның авылдашлары аңа җиткергән. Нишләп син бер дә үзеңнең авылың турында җыр язмыйсың дим. Һәм инде ул җырны миңа 2015 елда әни язып биргән иде. Без инде гастрольләрдә йөри торгач, шушы җырга ничектер кул җитмидер. Ниһаять, менә шушы пандемия вакытында бу җырыбыз, менә бу елны беренче тапкыр инде ул бөтен радиостанцияларда һәм инде бөтен хит-парадта дисәк тә була, чөнки чыннан да бу җырга аеручан игътибар тамашачылар ягыннан. Шуңа күрә рәхмәт. Әлбәттә, бу җырлар бары тик тамашачылар өчен һәм тамашачылар аны үз иткәндә шул вакытта син шатланасың, шатланга чигең юк, чөнки ул һәрбер җыр синең үзең балаң кебек якын һәм инде тамашачы менә җырны күтәрә. Җырны кирәк икән төшерә дә, күтәрә дә. Һәм тамашачыларга иң беренче чираттан форсаттан файдаланып зур рәхмәтләрне җиткерәсем килә. Ришат Төхватуллин, кыскача гына әйткәндә, афәрин. İllerimde ışar kanat tuğanalım Мәтәү тамак Юксынамда кайтам кабат Сине саңа Мәтәү тамак İllerimde ışar kanat tuğanalım Мәтәү тамак Юксынамда кайтам кабат Сине саңа Мәтәү тамак. Достар, иптәшләр, минем күңелем сизә, әлеге мизгелдә безнең яныбызга кемдер килеп маташа бугай. Юк, сүз әлеге турында түгел. Хәзер үзегез ишетерсез, үзегез күрерсез. Uzayında yaş gömürler telefonlara. Koy benim şaşağım. Basınız. Maturunu ettirin. Фирдәүс Тәмаев, кыскача гына әйткәндә, Фирдәүс, иң беренче. Şaşağım da beriniz. Şaşağım çıkıp gitti. Миңа әлегә хәзер кызлар чәчәген бирегез тизрәк. Ну, менә энергия инде дәрт нәрсә генә дисәң дә. Фирдәүс Тәмаев, дуслар, Фирдәүс абзый инде берничә ел татар җырында әзгәрәк генә пауза ясап алган идең, әлеге вакыттан алып нәрсәләр үзгәргән? Фирдәүс Тәмаев та бер дә үзгәрмәде. Әзәрәк яшәгенә кыртай бара, күңел кирдән яшәреп бара. Яңа җырлар туып бара, дәртле җырлар туып бара. Әз генә пауза ясадык. Шуннан да барыбер һәр нәрсәнең дә һәр нәрсәгә дә матурлык кирәк. Әгәр дә ел сайын катнашсаң, Гилдәшул Тямаев, инде бер 4 еллап ялгышмастан без инде татар җырында катнашмадык. Бүген инде менә без беренче сулышларны сулап, әзерәк паузадан соң яңа энергия белән, яңа көч белән, яңа җырлар белән без бүген шуннан да беренче тапкыр Мәскәүдә Кремльдә татар җырында катнаштык.
Ничек Мәскәү тамашачысы? Мәскәү тамашачысы миңа җитсә инде җылы кабул иттеләр. Хәтта ахырдан тыр басып түзә алмадылар минем белән бергә бер дулкында бергә бийделәр. Шуңа күрә эмоция монда ни? Ташып тора әлегә. Ташып тора, йөрәк тулган эмоция белән. Һәм соңгы сорау популяр булыр өчен нәрсә эшләп торырга кирәк менә еш кына? Ну, мотор Сыры бармы аның? мотор кызлар белән чырашып торырга кирәк, тәмне ашарга кирәк. Я шаярып әйтәм. Ну менә булай уйлап карасаң. Популяр булыр өчен күңел сиземлеге кирәк. Рәхмәт. Менә Фирүз гомер буе миннән көнләште. Бик миннән бар хөрмәтем. Популяр булыр өчен мин аның дөресен әйтәм, секретен белмим. Әгәр дә мин аның секретен белгән булсам, бәлкем безнең инде популярлык әллә кайчан беткән булыр дип әйтим, инде тапталган булыр иде. Шуңа күрә миңа җитсә бүгенге менә артистларны карап торам, яшь артистларны һәм инде чыннан да легендар артистларны, Аллага шөкер, яшь артистларның бүгенге көндә энергиялары бар. Ничектер киләчәкләре бар, только эшләргә генә кирәк. Әгәр дә инде ул артист кеше үзенә исем алган икән, димәк, бары тик үзеннән генә тора, эшләргә кирәк. Бүгенге көндә бик күп ярдәм кулы сузучылар бар. Ул беренче Барс медиа компаниясе, анда инде телисеңме клип төшерәләр, телисеңме татар радиосында җырларыңны әйләндерәләр, татар җырлары оештыралар, соленкалар оештыралар. Бүгенге көндә менә TMTV каналында синең әзерләнгән продуктыңны алар күрсәтәләр дип әйтәсе килә, урысча әйтәм инде әйме. Шуңа күрә бүгенге көндә проблема юк. Бары тик менә акыл белән эшләргә кирәк. Фанат булырга кирәк, бирелеп эшләргә кирәк. Шушы иҗатта яшәргә кирәк. Шушы иҗатта яшәсәң генә, син ул популярлыкны алып була. Миңа җитсә шулай. Шуңа күрә минем инде чыннан да бүген барысына да зур рәхмәт, Барс компаниясына аерым рәхмәт. Инде чыннан да без бүген яңа эмоциялар белән кайтып китәбез. Әле без татар җыры Экспода, Казан Экспода Алла теләсә, без инде күрешәбез декабрь аенда. Шулай үзебезнең мотор җырларыбыз белән күрешәбез. Илебез тыныч булсын, сау сәламәт булыйк. Һәм инде без үзебезнең җырларыбыз белән, дәртле җырларыбыз белән инде яраланган күңелләрне ялгап торыйк, майлап торыйк, дәрт биреп торыйк. Һәм инде шушы сүнеп барган учакларны яндырып торыйк. Безнең эш шул. Мин сезне хөрмәт итәм, яратам, мин сезне просто люблю и все. Рәхмәт сезгә. Миңа калса монда бүтән әйбер өстерәгә кирәк тә түгелдер. Фирдәүс Темаев һәм аның командасы. Безнең урам уртасында үсә бутлар акаен, Yüksek ник елыйсың изелгене вай-вай. Татарча кая барасың, урысча куда пойдешь, и да интернет тугаса, пожалуйста, у нас сойдешь. Агилля кара, утырдым мала кара, узайынды яшкенер, телефонларга кара. Агилля кара, утырдым мала кара, узайынды яшкенер, телефонларга кара. 20 ноябрь, Мәскәү, Кремль концертлар залы, Татар җыры фестивале тәмам. Тамашачыларыбыз канәгать, тыңлаучыларыбыз канәгать, сез канәгать, без канәгать. Шуның белән бүгенгә шоу-без тапшыру тәмам. Татар җырын тыңлап үсегез, татар җырын тыңлап бигез, татар җырын тыңлап җырлагыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, дуслар. Пока-пока.